Тапшыруны дәвам итеп экраннар алдына Урта Терешка авылында туып үскән хөрмәтле милләттәшебез Файзуллина Лилия Алим кызын чакырып алабыз. Бүген аңа 40 яшь тула. Шушы кабатланмас юбилее белән ихластан котлап, иң җылы теләкләрен апасы Галия, җизнәсе Илдар, племянниклары Руслан, Радик, племянницалары Гүзәл, Гөлнара җиткерәләр. Минең иң сөекле, иң яраткан, бердән-бер сеңелемнең туган көне, 40 яшь тула. Сеңелем Урта Терешка авылында туып үсте. Хәзерге вакытта Новоспасск районының Малая Андреевка авылында матур, тату гаиләсе белән гомер итә. Бер карында үсеп, бер авылда каз үләне өстендә тәгәрәп үскән апа-сеңел бит без. Алладан бәхет язган безгә гаиләдә апа-сеңел булып туарга. 40 ел эчендә Ходай биргән гомерендә күпме авырлыклар күтәреп узгансың. Сынмадың, сыгылмадың. Ә берсеннән-берсе чибәр, инҗе бертегедәй иң яраткан киявем Раил белән 3 бала үстерәсез. Йөзең һәр вакыт якты, нур сибеп тора. Һәр вакыт ачык йөз белән каршы аласың. Уй-теләкләрең тиң, туар таңнарың тыныч, саулыгың ныклы, гомерең бәхетле булсын. Төрле булсак та, бер тамырның ике гөле без. Апам диеп миңа дәшәсең, ә мин сөекле сеңелем дип. Мәхәббәтнең бизәгедер җиргә туган һәр бала. Апалы кеше, бай кеше, сеңел бүләк Ходайдан. Без ике бертек, бер туган, миндә син бар, синдә мин бар. Аерылмасын Ходаем юллар. Апа дигән изге исем, изге җанлы сеңелем. Хәл сорашсаң рәхәт була, назга тула күңелем. Төрле булсак та без уртак туганлык хисе. Бер шатлыкны икегә бүлсәк, сөенеч арта төсле. Сизәм барлык уйларыңны, син минекен тоясың. Син бит миңа терәк булып, кирәк булып тугансың. Октябрь башлары белән туры килә туган көн. Матур күзләр белән бергә син дөньяга туган көн. Якыныбыз Раббым колы, сиңа саулык сорыйбыз. Сиңа бүген иң изге сен теләкләрнең юллыйбыз. Сеңелем кадерле кешем син, урның йөрәк түрендә. Менә котлап бәйрәмеңә җыелыштык бүген дә. Елмай килсә авырлыклар, уфтанма да, зарланма. Бетте инде сабырлыгым диеп зинһар уйлама. Әле алда насыйп булсын тагын бик күп торырга. Ике дөньяның бәхетле, күркле колы булырга. Горурлыгым шиксез минем, син якын кешем диеп. Рөхсәт ит бәйрәмеңә дә яңгыратырга җыр биреп. Хөрмәтле Лилия Алимовна, матур юбилеегыз мөбарәк булсын. Чираттагы җыр да бары сезнең өчен яңгырый. Чакта күңел биреп тыңлыйсың, бар дөнья аңламаганда мине һәр чак аңлыйсың. Дустым гына түгел бит син, күпме насыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа-сеңел. Дустым гына түгел бит син, күпме насыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем,
кешірә ул тауларны. Сен янымда булган чакта сизенәмен сынауларны. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел сердәшем һәм